Тапшыруыбызны алыга таба Зур Чиркли авылыннан килгән котлау сәламе дәвам итә. Әлеге авылда туып үскән, бүгенге көндә Самара өлкәсе Сергиев районы Суходол бистәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Салькина Мәрьям Умәр кызы бүген 20 мартта үзенең матур туган көнен каршылый икән. Шушы онытылмаслык бәйрәме белән ихластан аны Зур Чиркли авылыннан Әминә җиңгәсе, Али һәм Расимә гаиләләре белән котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бик йомшак күңелле кешеләр генә матур яз фасылында туа диләр. Бусы хакыйкаттыр. Чөнки олы йөрәкле кешеләр генә безнең якыныбыз сыман үз гомерендә укытучы һөнәрен сайлап алып, аңа тугрылыклы калып, 30 елдан артык балалар укыту, тәрбияләүгә багышлый торганнардыр. Туганлыкны саклап яшәүче якыныбыз гомер буе безгә карата да бик мәрхәмәтле булып яши. Акыллы, сөйкемле, бик уңган, тырыш, мәрхәмәтле якыныбыз вакыты чыккан саен хәлләрне белешеп, кайгыларда беренчеләрдән булып килеп җитеп, шатлыкларыбызга ихластан сөенеп гомер кичерә ул. Без шундый туганыбыз бар булуына бик шатбыз. Аны бүген матур туган көне белән ихластан котлап, капчыклап, изге теләкләрне җиткерергә булдык. Беренчедән, таудай көчле булып саулыгы какшамасын, уңышлар аны ташламасын, кайгы-хәсрәт, бәла-хазалар барысы да аны читләтеп узсын. Хак Тәгаләнең шәфкать фәрештәләре язмыш юллары булып атлаганда саклап барсыннар. Иманлы, гыйбадәтле картлык кичерергә аңа насыйплар кылсын. Ешрак күршеп, аралашып, бу бер көнлек дөньяда безгә дә яшәргә насыйплар кылсын. Чөнки синең белән һәр күрешүне дә без бәйрәм сыман көтеп алабыз. Бу дөньяга бер кем ике килми. Без килгәнбез бара кунакка. Мәңгелектә бер кем яши алмый, кала алмыйбыз монда узакка. Гомеркәйләр безнең кыска гына, яшәргә лә белеп кадерен, тормышыңның һәр көн ямьләндереп, көтеп ятмый бара әзерен. Бер көн белән бара яшәп булмый, иртәгесен булмый уйламый, туар көннәр ниләр алып килер, эз калдырмый, алар узалмый. Яшигәле бары шатланышып, кояш нурларына сөенеп, изгелекне истән чыгармыйча кешеләрнең белеп кадерен. Туган гына аңлый сине, туган керә хәлеңә, борчу килсә ул көенә, шатлыгыңа сөенә, ялгышыңны гафу итә, җан тартмаса кан тарта, бер җылы сүзе туганның бар кайгыны тарата. Без бәхетле, мең шөкер туганнарым булганга, яшәвем дә, яшнәвем дә бары алар булганда. Мал мөлкәт туплап, кемнәрдер арттыралар булганны, бер нинди асыл ташларда алыштырмый туганны. Бердәм булып, тату булып яшәүләргә ни җитә? Үзмәгез туганлык җибен, гомер ул бик тиз үтә. Хөрмәтле Мәрьям Умяровна, якыннарыгыз туган авылыгыздан җылы теләкләр белән бергә матур җырда юллаганнар. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Гомерләрне бирә Ходай сынар өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен. Татысыннар диеп бердәмлекнең көчен, туганнарны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишемәсен. Кара мәче араларны кичи кисемәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исемәсен. Синең белән без икебез бер туганнар, бер атаның, бер ананың балалары. Бердән булып татулыкта бергә яшик, суынмасын туганлыкның аралары. Туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишемәсен. Кара мәче араларны кичи кисемәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исемәсен. Җиңел бергә кайгыларны,
Шатлыкны да тик бөлешкә шул бик татлы, алыштыра алмый якты бу дөньяда. Беркемдә ул туган дигән бөек затыны. Туганлыкның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşенмәсен. Кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел сылтырлык ачы җилләре исмәсен. Туганлыкның хисләренә тапы төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп üşенмәсен. Кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел сылтырлык ачы җилләре исмәсен.